Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга файдалы, матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тарихка кирип калган бүгенге көнгә кагылышлы кайбер вакыйгалар турында алдагы минутта бергәләп карап китик. 1799 елның 6 июнендә атаклы рус шагыйре Александр Пушкин дөньяга килә. Шуңа да бүгенге көнне рус теле һәм Пушкин көне буларак билгеләп үтәләр. Шагыйрь иҗатын сөючеләрне барлык илләрдә дә табып була. Еллар, гасырлар үтсә дә, аның әсәрләре һаман да заманча яңгырый. 1944 елның 6 июнендә Нормандия операциясы башланып китә. Бу Бөек Ватан сугышының икенче яки Көнбатыш фронты ачылуы белән билгеләнә. Нормандия операциясендә 3 миллион кеше катнаша. Бу десантчылар һәм хәрби техника катнашындагы иң масштаблы операция була. Тапшыруыбызны дәвам итеп, студиябызның кунагына күчәбез. Агач нәселе җир үтәкрә, әдәм нәселе ил үтәди халык мәкале. Публицист, татар тарихын фәлсәфи күзлектән өйрәнүче Дамир Шәйхетдинов бүген студиябызның кунагы. Дамир әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Иң беренче мин сезне менә бу китабыгызның чыгуы белән чын күңелдән котлыйсым килә. Зур рәхмәт. Һәм инде менә шушы китапка эпиграф итеп алынган сүзләрне укып китим әле менә рөхсәт итсәгез. Тарих зур һәм күп төпкелле. Аның төрле йозаклы, ачылмый яткан ишекләре артында зур серләр саклана. Автор шул ишекләрнең кайберләренә үз ачкычларын яратып кирип, чын барлыкның көтелмәгән якларына тап була ди. Бу китапның исеме Түрк рухы. Нинди үзегез өчен ачышлар ясадыгыз менә бу китапны язганда? Китап гомумән үзем өчен ачышлардан тора. Беренчедән мин хыялый, романтик кеше һәм шуннан башладым. Без борынгылыкта цивилизация булган дип әйтәбез икән. Ни өчен без цивилизация? Безнең Түрк дигән исемебез нәрсәне аңлатасың дигән сораудан башладым. Һәм мин бу сорауга җавап таптым. Менә мәсәлән, сезнең исемегез бар, минем исемем. Сезнең исем әлбәттә бик матур исем, һәм ул Алланы зурлаучы дип атала, шулай бит мәгънәсе. Менә минем исемем Дамир, әйме, төркишәрәк әйтсәк, Тимер дигән сүз, Дамир бит инде, әйме. Һәм менә этносның да, милләтнең дә бөек исеме Түрк бит инде. Менә шул исем нәрсә аңлаткан, мин шушы китабымда ачып салам. Һәм исемнең нәрсә аңлатканын белгәч, цивилизацияның ни дәрәҗәдә бөек икәнен күреп алдым. Тамашачыларга да әйтеп китикме соң инде, Түрк дигән нәрсәне аңлата? Менә беләсезме, безнең Карпат тауларыннан алып, әйтик, Тын океанга кадәр җирләрне борынгы цивилизация халыклары, безнең цивилизация гына түгел, башка цивилизацияларда Туран дип әйткән. Туран сүзенең тамырында тур ята. Тур ул борынгы телләрдә ирекле, ассызыклап әйтәм, ирекле үгез дигән сүз. Менә Алла табигате буенча дип әйтик инде, ул ирекле. Менә шушы җирлектә яшәгән халыкны ирекле халык дигәннәр. Хәтта тарих терминнарында бар, кыргый дала, әйме шундый термин кулланыла, әйме Туран дип әйтелә. Димәк, бу җирләрдә ирекле халык, хөрриятта яши торган халык яшәгән. Һәм мин шушы халыкның Месопотамиядан алып, менә шушы Идел буена кадәр яшәгән халыкларны, менә безнең җирлектә шушы Тур цивилизациясе, үгезләр цивилизациясе дип атыйм инде. Әлбәттә, бу минем гипотеза. Һәм мин аны үземчә дәлилләдем. Чыганакларны өйрәндем, галимнәр, дөнья галимнәре дәрсе өйрәндем. Үземнең фикерләремне фәлсәфи күзлектән бәян иттем. Күзәтеп карагыз әле. Менә ирекле кыр кәҗәсе бар, әйме, Кавказда тауларда яши. Аны кем дип әйтәләр? Тур дип әйтәләр. Чөнки ул ирекле. Менә табигатьтә бөтен нәрсә тур белән бәйле. Ирекле әйбер тур белән.
Һәм туран цивилизациясе ул ирекле дигән сүз тамырында шул ята. Безнең милләтебезгә менә бүгенге көндә менә бу иреклек күпме дәрәҗәдә хас микән? Аны әйтүе бик авыр. Чөнки җирлек, вакыт дигән параметрлар бар. Менә шул. Әлбәттә. Сәясәт әлбәттә. Әлбәттә, менә шул күздә тотып әйтәм инде. Инде без бүгенге вазгыятьтә үзебезне үзебез өйрәнергә тиешбез, эчке дөньябызны. Һәм шушы белгәннәребезне әлбәттә уртаклашырга кирәк, фикерләшергә. Үзенең тамгасы да бар бит менә бу безнең, имеш шулай бит. Әлбәттә, менә китабым чыгып өлгерде, китабым чыкты, тагын дәлилләр, тагын расламалар барлыкка килде. Үзебезнең Казан артында гына менә татар авыллары бар икән. Шуларның кирамәтләрендә шушы үгез билгеләре бар. Аннарысын мин менә өйрәнгән идем, безнең Казан арт авылларында Тәңре үгезе кирамәтләре куйганнар. Бу мин башта менә студент вакытта китапханәдә өйрәнәдем чыганакларны. Аңламыйча, нәрсә микән бу дип өйрәнәдем. Баксаң, бу бик тирән әйберләр, бик тирән тарих һәм дин белән тарих үрелеп барган вакытлар. Тыгыз үрелеп барган һәм цивилизация дәрәҗәсендә барган процессларны мин менә аңладым. Галимнәр карап укып өлгерделәрме әле менә бу сезнең китабыгызны? Беләсезме, мин үзем ачык кеше һәм ирекле кеше. Мин һәр вакыт үземә карата тәнкыйть көтәм. Миңа үземә кызык, мин ялгышмыйм микән дип. Һәм әлбәттә мин кайбер үз даирәмә фикерләремне тараттым, әйттем, уртаклаштым. Бу яңалык әлбәттә. Яңалык әлбәттә шарлану көтә. Шарлану һәм дискуссия. Мин дискуссия телим. Дискуссия ни өчен? Минем фикерем тагын да үсеп китсен дигән фикер максат белән. Әлбәттә, мин коры дәлилләр белән генә эш итмим, мин таянам чыганакларга. Менә безнең ассириологларны өйрәндем мин, дөнья ассириологлары нинди фикердә торган. Өйрәндем безнең төрекмән җирендәге алтын депе культурасын, анда менә зиккуратлар табыла. Аннарсын үзебезнең Казан Кирмәне тирәләрен өйрәндем. Мәсәлән, безнең Сөембикә манарасы бар бит инде. Аның нәрсә, асылда нәрсә икән үземчә аңладым, төшендем һәм менә шул турыда яздым мин. Димәк, инде менә тәнкыйтьләр булган очракта сезгә менә шушы дәлилләргә нигезләнеп, кире сүз кайтарырга нигез бар. Мин каршы түгел, мин фикер үсеше булырга тиеш. Беләсезме, менә бит табигать бик кызык әйбер ул. Менә ни өчен кешеләр хайваннардан узаграк яши дигән сорау борчыды мине элек-электән. Баксаң, кешеләрдә тәрәккыятькә омтылыш бар. Шуңа без узаграк яшибез. Димәк, безнең баш миенең соры матдәсе күбрәк. Һәм без үзебезне эзләнүгә, үзебезне үстерүгә итерәбез. Шуңа күрә без узаграк яшибездер дигән фикердә торам мин. Хайваннар бит менә кыска гомерле. Икенче яктан менә безнең кешеләр төрле дәрәҗәдә фикерле бит инде. Хәтта хайваннарда да шундый әйбер бар икән. Менә әйтик, ала карганы алыйк, шәүкәне алыйк. Икесе дә 3-5 йомырка салалар. Әмма менә табигатьтә шәүкәләр бик күп, каргалар бик әз. Әмма карга акыллырак. Менә шундый кызык әйберләр. Һәм менә без Дөньяда шулаймы, тормышта да шулаймы? Тормышта да шулай. Кешеләр дә димәк, сирәгрәк шурый. Менә дөресе шуланың. Һәм без үзебезне милләт буларак кына түгел, без цивилизация буларак күтәрсәк, үзебезне шулай өйрәнсәк, акылга басым ясасак, мәдәнилеккә, югары мәдәнияткә басым ясасак, без бик яшәүчән халык булырбыз. Дәвамлы һәм мәдәниятле дип әйтик инде халык булырбыз. Мин шундый максат белән яшим, яшәүне ямьләндерергә кирәк. Мин менә шушы эзләнүләр белән үземне рухландырам һәм яшәтәм. Ничә еллап менә бу эзләнүләрегезгә һәм ничек башланып китте ул? Ничек менә туган як тарихы белән, тарих белән гомумән алганда, милләтебез тарихы белән кайчан кызыксына башладыгыз? Беләсезме, мин
bir яклыгына өйрәнмим. Мин хәтта хайваннар дөньясын өйрәндем. Кортларны, умырта кортлары ничек яшиләр, бүреләр ничек яшиләр. Кайсы яктан алар безгә үрнәк, ниндидер өлкәдә бит инде, әйме. Кай бер вакытта мин кеше булып хайван дәрәҗәсенә төшәм. Дедуктив һәм кирегә таба инде өйрәнәм. Шуңа күрә безгә фәннәрне кушып өйрәнергә кирәк. Синкретлаштырып дип әйтикме шунда. Менә бер кайчан да үзеңне шикләргә ярамый. Үсеш була кайчан без үзебезгә ирек бирәбез, фикеребезгә, фикер йөртергә ирек бирәбез, ул шу чакта без ниндидер алгарышлы нәтиҗәгә ирешәбез. Уңышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз, матур көннәр үзегезгә. Сау булыгыз. Тапшыруыбызны дәвам итеп, тарих битләренә кереп калган вакыйгаларга үзенчәлекле карашы белән Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла уртаклаша. Шулай итеп, Батулла дәресләре сәхифәсенә күчәбез. Ассаламу алейкум. Без узган дәресләребездә инде борынгы заманнардан бирле Казан ханлыгының җимерелгәненә кадәр булган тарих битләрен актардык, өстән генә булса да. Инде хәзер Казан ханлыгы чорында сугышлар гына булмагандыр бит инде. Әйтик, халык ничек тормыш итте икән, сәнгате, әйтик, башка көнкүреш шартлары ничек яшәде икән Казан халкы, Казан ханлыгы чорында. Кыскача гына шул турда туктап китәрбез. Без кайчагында үзебезнең тарихыбызны белеп бетермибез, шуның аркасында шит кешеләр, үзебезнең тарих турында шит кешеләрдән ишетәбез. Бәгъзе бер вакытларда безнең тарихны дөрес сөйләмәгән кешеләр дә була. Шуңа күрә без үзебезнең тарихыбызны яхшы белергә тиешбез. Казан ханлыгы чорында мәчетләр корылган, бигрәк тә Улы Мөхәммәд, Мәхмүд хан һәм Мөхәммәд Әмин чорларында гүзәл архитектура һәйкәлләре корылган. Инде соңга таба Сафагәрәй, Сахибгәрәй заманында инде бәлки аларның вакыты да булмагандыр. Алар ныгытмалар, саклану чаралары, дошман гаскәреннән котылу чараларын эзләгәннәр һәм яңадан зур Кремль төзеп куйган Сафагәрәй халык көче белән. Аннан соң бәгъзе бер сөйләүләргә караганда, без бүгенге көндә булакны беләбез бит. Кабан күле белән Казан елгасын, Казан дәрьясын тоташтырган булак суын беләбез. Әзгенә су әлбәттә, элек ул бөтенләй эштән чыккан иде. Сасып беткән иде. Хәзер шөкер, булакка бераз игътибар бар. Менә шул булакның төбенә имән такталардан идән җәелгән. Беләсезме, нинди техника кирәк булган? Булак бит йырмак кына түгел, булак елга. Ул үзеннән барлыкка килгән шишмәләрдә, бәреп чыккан шишмәләр белән, Кабан күл белән, һәм Казан елгасы белән тоташкан. Менә шуның төбенә бабаларыбыз җәйгәннәр, калын имән агач такталар җәйгәннәр. Бу ни өчен эшләнде икән? Бу бит техника. Аның өчен суны туктатып торырга кирәк булгандыр. Буып торырга кирәк булгандыр. Төпкә ләм утырмасын өчен, аны шиштартуга җиңел булсын өчен шулай эшләнгәндер дип уйлыйм. Сайыкмасын елга, чөнки булак буйлап көймәләр кергән, караплар кергән. Һәм җилкәнлесе, һәм ишкәклесе, базарга килгән чит ил караплары тулып яткан. Порт булган безнең булагыбыз. Хәзерге тимер юл кассалары тирәсендә көймәләр чайкалган. Хәзергә анда ике бака кычкырып ята булак буенда. Менә шундый техникага ия булган бабаларыбыз. Әйтик, алтын җәүһәр эшкәртү, читекләр, кәҗүле читекләр, каюлы читекләр эшләү чәчәк аткан була. Һәм Казан өлкәсе Җуфарга бик бай була. Кундуз дигән җәнлекне беләсез, Җуфар дигән җәнлекне дә беләсездер. Ләкин инде Кундуз да Татарстанда калмады, Җуфар да калмады. Хәтта әле Казан җимерелгәннән соң 17нче гасырда да Песцовая книга дигән китап бар. Ягъни теркәп барыла торган кенәгә. Менә шунда язылган әле шул вакытта да Казанның урманнарында, Казан ханлыгының урманнарында, элеккеге Казан ханның урманнарында шул кадәр бай җәнлеккә, хайванатка бай булган. Нәрсәсе ул
Jufar bilen Kunduz. Ул Kalın urmanlardagi suvliqlarda yaşay turgan iki jenlik. Qimmatli terisi bular Kunduzning. Kunduz burek, Kunduz yaqa, Kunduz tun. Kunduzning moyi da bek foydali bo'ladi davoga. Şo ko'ra shitilga Kunduz bo'lmagan, urman bo'lmagan yoqlarga shun Kunduz terisini olib borganlar. Shuning bilan sotib etganlar Qozonxonlar ham bek zo'r tobish olganlar. Ikkinchi jenlik Jufar. Jufar deganni ko'bigiz hali eshitgani da yo'qdir. Jufar bilan donliqli bo'la Qozonxonligi. Jufar suv jenligi. Kusidan zo'roq, Kunduzdan kichikroq. Kunduz Baverda deganda bo'lsa ruschasi Vixukol. Bu Jufar degan jenlik. Oy hikmatli jenlik. Davo ishini qo'llaniladi. Terisida. Ondan so'ng xush xushbo'y, islimoy ishlilar Jufarning bizlerinden. Bu anın valutası bilan Qozonxonligining. Hem yuvelir ayberler bilan, hem san'at ayberleri bilan don qozongan. Bu san'at eserleri. Arxitektura san'atini olib ketolmagan jimirganlar. Lakin mundagı 8 manarali masjidni ko'chirib Moskvaga solalar. Ul Xram Vasiliy Blаженного deb ataladi. Ul munda bo'la, ul masjid 8 manarali masjid Shalmaga o'xshagan boshlari bugungi kunda da ul endi tatarlarning jingul hurmatine Moskva kishilari tarafidan onda ko'chirib solingan masjid. Xram Vasiliy Blаженного. Shulay deb yoza Xudyakov. Endi hozir shi'rga kelik. Qozonxonligi shi'rindagi shoirlarga kelik. Bizning shi'riyatimizda sharq shi'riyati bilan ovozdosh. Sharqdan biz o'zimizda sharqiy xalq. Bizning temalarimiz Dohir bilan Zuhra bo'lsin, Yusuf bilan Zulayho bo'lsin, barisi da o'rtaq temalarimiz. Aytik, biz endi bilamiz, Qul Sharif masjidida bilamiz. Qul Sharif sonuna turgan yangi Qul Sharif masjidida bilamiz. Mana Qul Sharifni biz shoir bo'laroq da bilamiz. Mana Qul Sharifni Rushan Shamsiddin Shushlay ko'z oldina keltiradi. Qul Sharif munda shoir bo'luvdan bitar, qo'lina qilich olgan bahodir. Chunki tarixda Qul Sharif sug'ishi bo'ladi. Shoir İmam Said Shayxul Islom boshqacha o'la olmaydi. Avur to'frog'i jingil bo'lsin. Şahit gitkenlerinin. Mana shunday bir shoirimiz. Ondan so'ng tarix xatirli Qayg'ili Hasan degan shoirni, Qozonchilik shoiri. 1490-yilda vafot bo'la bo'lsa kerak. Yolg'ishsam tuzatirsiz. Mana men ko'z oldina keltiram Qayg'ili Hasanning qiyofatini shushlay deb ko'z oldina keltiram. Qayg'ili Hasan dala erkinlik kishisi. Ul dalalarda seyahat ite. Nugaylar, qozoqlar arasında imi. Mana shu ayttirib, onun eserlerinde isen qolgan eserleri var. Qayg'ili Hasanning ismi de Qayg'ili Hasan. Xalqning qayg'isini qayg'irta turgan shunday zo'r shoir. Ondan so'ng endi biz G'arif Bat degan shoirni da bilamiz, Saray og'asi ham aytib o'tganimizcha bizning Muhammad Amin degan Ajim Xonda shoir bo'ladi. Ondan so'ng men o'ylayman, shoir bo'lmagan mulla bo'lmagan ul vaqtda. Shoir bo'lmagan xon bo'lmagan. Chunki ular shu qadar g'olim bo'lganlar, g'ilim bo'lganlar o'z vaqtlari uchun. Ular butun sharqning poeziyasini o'z ishlarini olganlar, ular endi shu qadar g'oshiq bo'lganlar o'zlarida shi'r yoza boshlaganlar. Menga dalillar bek ko'p. Menga dalillar bek ko'p. Alga taba biz bu turda terenroq şeylerimiz tag'in uchrashuvga qadar sog' bo'lamiz, do'stlar. Sizin bilan men Elza Ahmedjanova sog' bo'lasham. Har kuningizni motor fikrlardan başlag'iz. Isen, imin bo'ling'iz.